Әллүки. Ишеттем мин кеше берәү җырлый, шын безнеңчә, матур милли. Башка төшә уйлар, төрле, әллә нинди, зарлы, моңлы ки, өзелеп кенә әйтеп бирә. Татар күңеле ниләр сизгәнен, мискин булып торган 300 елда тәгъбир безне ничек изгәнен, күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән, милли хисләр белән ялкынланып, сызылып чыга күңеленнән. Хайран калып, җырны тыңлап тордым, ташлап түбән дөнья уйларын, күз алдымда күргән төсле булдым, Булгар һәм Агыйдел буйларын. Түзәлмәдем, бардым җырлаучыга, дидем, кардәш, бу ки, нинди ки? Җавабында милләттәшем миңа, бу ки була, диде. Әллүки